Bu günlerde mektepler kanikulda bolganlıktан biz Әсхат абыйның үзе эшли торган мәктәптән ерак булмаган өендә чарашырга булдык. Баланың баласы балдан татлы дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Үз балаларын үскәндә алар белән утырырга, уйнарга вакыты җитеп бетми кебек. Ә хәзер аныклар белән бөтенләй башкача икән ди. 5 аныкның дәвәтисе. Туйдырмыйлар алар, но сагындыралар. Кип туздырып китсәләрдә, әтисәнисе килә дә җыялар инде, алар үзләре дә җыялар. Jayın baseyinde kıyınıp çumurup munçak kirələr. Bu гаиләдә гадәт шундый, һәр атна азагында улы, кызы, килене, кияве 5 шунық төп йортка, әти-әни нигезенә җыялар. Кайчандыр 4 кешелек өстәл артына хәзер 10тәдән артык кашык тотучы утыра. Безнең өстәлебез зурая бара, без бая барабыз, ничек килен килде, киявебез әле монда юк. Ел сайын безнең балаларыбыз шулай безне. Әсхат абый үзе Мәләкәс районыннан, авыл егете. Шуңа күрә дә моннан 30 еллар элек Ульяновскига күченеп килгәч, башта фатирда торалар, аннары аерым йортка күченәләр. Мин җирдә эшләргә яратам. Яшь барган саен авылда сагындыра шул ди ул. Авылга кайткысы килә, икән вакыт сөтүк туган, әни дигән шикелле үздек без 8 бала безнең семьяда иде. Поэтому туган көннәр әнинең туган көнне әтинең туган бу хәл булмасалар да инде катабыз бергә шул да шунда авылга катабыз. Әсхат Фәйзев җитәкчелек итүче мәктәп шәһәрдә иң абруйлы һәм иң яхшы белем учакларының берсе. Соңгы елларда монда укырга теләүчеләрнең саны елдан-ел арта бара. Күп кенә ата-аналар балаларын хәтта шәһәрнең башка районнарыннан да биргә китереп укытырга риза. Безнең өчен шунсы да игътибарга лаек. Биредә 1993 елдан бирле татар теле һәм әдәбияты фән буларак укытыла. Балалар безнең беренчедән алып сразу же 11 класска хәтлек әйләнәләр татар телен, атнасына 2 сәгать, менә шул кружковая работа дигән шикеллене, внеурочная деятельность дигәнне. Без аны расписание кертеп, сәгатьләр биреп укытучыга инде аны шулай дәресләр алып барабыз. Сер түгел, бүген күп кенә мәктәп директорлары бердәм дәүләт имтиханнарына һәм югарыдан бирелгән күрсәтмәләргә сылтау итеп, ана телен укытмау өчен һәр төрле сәбәпләр табалар. Теләгән кеше җаен таба, теләмәгән сәбәпләр эзлидиләр андыйлар хакында. Татар тел дәресләре хәзерге вакытта теләгән булса алып барырга була, конечно. Нигә дисәң, потому что в связи со стандартами второго поколения бар внеурочная деятельность дип атала. Без аны ул сәгатьләрне расписаниегә кертәбез. Балаларны биләбез 2 группага. Мәктәптә татар теле укыту өчен бүтән шартлар да тудырылган. Укытучы бар, кабинет җиһазландырылган, дәреслектәр дә җитәрлек. Мотор әдәбият һәм уку әсбапларын мәктәп үзе дә сатып ала. Казанда ярдәм итә. Аллага шөкер, безнең андай проблема юк, чтобы это каналларга ничергә безгә бирәләр. Даже родительләр могут предложить, родительләр да вот бирәләр. Потом үзебез сатып алабыз. Яңа китаплар буенча безнең проблемабыз юк. Мәктәптә укучыларның 23%-нан артыгы татар балалары. Ата-аналар һәм балалар үтенече буенча 5 ел элек татар көрәше буенча секциядә оештырып җибәргәннәр. Күп чыккан балаларыбыз бүтән сабантуйларда катнашалар, җиңәләр инде. Во всяком случае, бик тә яхшы эш алып баралар. Мәктәп тәмамлап чыккан укучыларга килгәндә, директор Әсхат Фәйзев аларның һәрберсе турында да горурланып, зоклап сөйли ала. Илмир Низамов безнең ученигыбыз как раз бетерде безнең школны, Казанга китеп бу консерватория күп, менә хәзер опералар яза дигән шикелле. Без действительно аны белән бик горурланабыз. Еллар дәвамында мәктәпне Илмир кебек горурланып сөйләрлек байтак егет һәм кыз тәмамлап чыккан. Аларның барсы турында да мәктәп музеенда бай материал тупланган. Димәк, укытучыларның хезмәте бушка китмәгән.